Рәхмәт чакыруыгызга. Сөйләшәсем килеп тора болай. Вот, чөнки бик озак еллар радиода эшләгән кеше буларак инде бик озак эшләдем инде мин анда. 40 40 ел чамасы әйе. Әйе, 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 әйе. Бер караганда Аллага шөкер, бер караганда бөтен кешегә ярата бетереп булмагандыр инде. Чөнки радиода эшләү ул бер мәктәп инде, әлбәттә. Но кешеләр төрлечә киләләр, төрле мәшәкатьләр белән, үтенечләр белән, я булмаса да тагын ничек кенә булмасын, Аллага мең кат шөкер, исән-сау эшләп чыктым мин анда. Арыганмындыр, шуңа күрә киткәнмендер. Чөнки радиода эшләү җиңел түгел анда. Анда контингент капризный, артистлар да капризный, аларга бөтенесенә ярап бетереп булмый. Шулай да тырыштым. Татарстан радиосына кызылы китермәскә тырыштым. Чөнки анда бит инде зур дәрәҗәле композиторлар белән эшләргә насыйп булды. Бер Жиганов үзе генә ни тора, Нәзип Гаязович үзе генә дә ни торадыр иде ул. Вот. Исән-сау ул эшләп. Безгә бит инде төрле республикалардан киләләр ие. Башкортларны әйтеп тә торасы юк инде, без алар белән инде ике бер туган шикелле дус яшәдек, дус булып эшләдек инде. Аларның миңа булган тәҗрибәләре, что ли, озын сүзнең кыскасы, без башкортлар белән бик дус яшәдек, дус эшләдек инде. Тапшырулар ясадыгыз, әйеме, бер-берегезгә кара-каршы? Бәйрәмнәр саен тапшырулар ясадык. Яңа елга да, башка бәйрәмнәргә дә тапшырулар эшләдек. Һәм Башкортстан радио тыңлаучылары, Аллага шөкер, безнең тапшыруларны номер один дип бәялиләр иде. Нишләп ни дәрәҗәдә номер один булгандыр инде ул. Безгә үзебезгә эшләгән кешегә инде әлбәттә тырышып эшләгән шикелле булды инде. Все-таки чит республика бит инде. Тугандаш республика булсак та, ничектер без инде тырыштык сакларга дистанцияне дә һәм башка һәм башка. Безнең кайсы артистларны яраталар иде алар? Кемнәр? Кайсы җырчыларыбызны яраталар иде? Кайсы нинди җырлар куя идегез алар өчен? Уфадамы? Әй, менә шушы тапшыруларга, Башкортстан белән. Тырышабыз идек. Беренче мәртәбә җырлаган җырчыларыбызны җибәрик анда. Яшь җырчыларны. Яшь җырчыларны, ие. Анда олыларын да нитәбез җибәрәдер идек җырларын. Чөнки олы җырчы ул все-таки авторитет дигән сүз бит инде. Әйе. Алар белән без бик дус эшләдек, дус яшәдек. Аларның редакторлары килеп безне өйрәтеп киттеләр, ничек эшләргә. Аларга барып без белгәнебез белән уртаклаштык инде. Кызык булды, кызык булды. Мин радиода 50 елга якын эшләдем. Зур хезмәт булды. Эшемне, Аллага шөкер, яраттылар. Үзебезнең җитәкчеләребез, радио җитәкчеләре яратты хезмәтемне. Бәйрәмнәрдә билгеләп үттеләр төрле бүләкләр белән. Озын сүзнең кыскасы, радиода мин бик яратып, бик теләп эшләдем. Ә менә кайсы чорны, кайсы вакытларны сагынып искә аласыз? 40 ел бик 50 елга якын бик озын гомер бит. Менә кайсы чоры сезгә бик кадерле? Кемнәр белән эшләгән чор? Бәлки ул сезгә бик сәер тоелыр инде, әйме? Ну, мин радиода менә шул вакытта гына эшләдем әйбәт, бу вакытта гына эшләмәдем әйбәт дип әйтә алмыйм. Чөнки таләп бер иде һәр вакытта да. Таләп бер иде. Безнең радиода таләп зуррак иде. Башкортларны мин әйтә алмыйм, чөнки анда үзләре шулай ук белеп эшлиләр иде ничек кирәген. Ә безгә аларның ние мөнәсәбәте бик җылы иде башкортларның. Мин ни өчен башкортлар дип күбрәк сөйлим, чөнки ике милләттәш республика безнең аралар дуслык белән бәйләнгән иде. Аннары радиода эшләп, үзеңнең коллегаларың белән ничек инде? Аннан безнең Татарстан радиосы, бөтен Союз радиосы белән бик тыгыз элемтәдә эшләдек. Бик тыгыз элемтәдә эшләдек. Бәйрәмнәр саен Татарстан радиосы бөтен Союз радиосы өчен тапшырулар эшли. Әлбәттә, рус телендә инде. Но безнең тапшыруларга Мәскәүдән бик яхшы ниләр киләдер, оценкалар киләдер. Янәсе, эшләгән без, Аллага шөкер, нормально инде менә. Монда сезнең менә ул бөтен Россия, бөтен Союз өчен тапшырулар әзерләгәндә сезнең вазыйфа анда музыкаль бизәлеш идеме? Әлбәттә. Әйе, җырлар сайлау. Әлбәттә, әлбәттә. Кемнәрнең музыкасын чыгарырга тырыша идегез? Кемнәрнең нинди җырларны? Әлбәттә, анда солидный ведущий композиторларның әсәрләре яңгырый иде ул тапшыруларда. Чөнки менә шул ук башкортларга тапшырулар эшлибез икән, аларда булмаган әйберләрне без җибәрергә тырышадыр идек. Аларның да фанатикасы артадыр иде. Безнең үзебезнең дә фанатикабыз менә шундый файдалы ниләр белән үткәрелә иде ул кичәләр дип әйтим инде. Мәскәү белән безнең элемтәләр тоже бик яхшы иде. Алар безнең тапшыруларны һәр вакытта да беренче программага куялар иде. Һәм без шуңа да дулкынланып, җилкенеп инде эшли идек ул тапшыруларны. И бөтен Союз радиосыннан аладыр идек шундый рәхмәт хатлары. Вот фәлән тапшыруыбыз фәлән чә кабул ителде, фәлән тапшыруыбыз менә шулайрак булды дип инде без аңа бик сөенәдер идек. Чөнки автономный республикалардан, безнең шикелле республикадан башкорт өчен, я булса башка радиолар өчен тапшырулар бик сирәк буладыр иде. Сирәк буладыр иде. Чөнки анда бит үзләренең таләпләре. Мәскәү таләбе бит шул Башкортстан белән чагыштырып булмый. Ә шуңа күрә без инде кулдан килгән кадәр, булдырган кадәр тырышадыр идек. Чит шәһәрләргә, чит республикаларга эшләгәндә татар музыкасының бүгенге ниләр уңышлары күбрәк керәдер ул программаларга. Без менә мин радиода 50 елга якын эшләдем. Һәм радиодан шул ук башкортлар өчен елга ничә бәйрәм бар. Дөнья күләм бәйрәмнәр, шуларга без багышлап татарча музыкалар белән тапшырулар эшли идек. Безнең тапшыруларны башкортлар бик яратып кабул итәләр дип беләдер идек инде. Редакторлары әйтәдер инде. Менә сезнең аркада безгә эләгә фәлән дигән. Эләккәндер инде, белмим. Мин радионы яратып эшләдем. Все-таки консерваторияне бетергәннән соң, консерватория бетергәннән соң, миңа күп кеше радиога барырга тәкъдим итте, күп кеше филармониягә тәкъдим итте. Сез инде, җәмәгать, гаепләмәгез, менә мин үзем кайсын сайлап алам, шунда эшкә барам инде дип, бер көнне таң белән радио ишеген шакыдым. Таң белән. Анда бер композитор уже килеп, йомышлары үтәгән булган инде безнең рәис белән, председатель белән инде. Мин кереп барам, бер элек минем урында эшләгән композитор Фасил Әхмәтов дигән кайтып бара инде иртүк таңнан. Аның кайтып китүе шунда ул расчетларын ясап бетереп киткән булып чыкты ул. Нигә радиодан инде. Ә мин аның анда эшләгәнен белә дим инде. Әмма ләкин нишләп тик торганда китеп баруына гаҗәпләндем. Гаҗәпләндем. Шунда бер үзешчән композитор килеп бара монда, радиога килеп бара. Иртән таңнан килеп бара. Ничә бала әйткәндер инде, белмим. Кара әле, бу ди, берсе китте моның ди, әшәке сүз белән. Тагын берсе килеп бара бит әле боларның дигән була. Мәйтәм, әгәр дә син әйбәт музыка язсаң, абзый, әгәр дә син, мәйтәм, кеше төсле сөйләшә белсәң, сиңа һәрвакытта да юл ачык булачак, дидем. Кара ничек усал сөйләшә, мәйтәм, усал түгел. Гади теләк шундый. Татарстан радиосына киләсең икән, син эшеңне болгатып килмә. Рәхәт, матур фикерләр белән килә торган бул. Без һәрвакытта да сине каршы алырбыз, кирәген эшләрбез дигәчтен, карарбыз дип китеп барган иде шунда. Аннары аралаштыгызмы соң аның белән? Аның белән аннары аралаштыгызмы менә ул кеше белән? Аралаштык, аралаштык. Ул аның шырпысы бер дә су күтәрмидер инде, бер дә яратмыйдыр. Өйрәткәнне дә яратмыйдыр. Ул шикарный композитор, ул шикарный дип үзен саныйдыр инде. Безне дә шуңа өйрәтергә тырышадыр иде. Ә мин, Әхмәт абый, менә болайрак бит әле дип Үз позициямне аңлата белим. Чөнки урамнан кергән бер кеше Татарстан радиосы хезмәткәрләрен эшкә өйрәтергә тиеш түгел. Аны без болай да беләдер идек, безне эшкә алганда ук таләпләрне безгә ачык итеп әйттеләр радио хезмәткәрләре, җитәкчеләр дип әйтим инде. Менә шулай 50 елга якын гомер үтеп тә киткән. Ә менә сез ул композитор дип әйттегез бит. Аның хәзер танылган җырлары бармы, менә халык күңелендә калган? Минем миңа каршы чыккан нигеме? Менә менә шушы бер композитор. Композитор әйе. Аның әсәрләре яңгырамый хәзер бер кая да. Әйбәт әсәрләре бар идеме? Әйбәт әсәрләре бар идеме? Ничек дип әйтим инде? Аңа алар башта гениальный дип саналганнардыр инде ул җырлар. Вакыт сынавын үтмәделәр булып чыга инде. Вакыт сынавын узмадылар булып чыга инде, әйеме? Бүгенгә бүгенгә калмаганнар, онытылганнар булып чыга. Яңгыраганы яңгырады инде, яңгырамаганы гафу итәсез. Әйе, әйе. Ага. Рафаэль абый, менә Үкенечләр бармы, их, менә шуны эшләп җиткермәгәнмен дигән, бәлки менә шул кешене обижать итмәдем микән дигән үкенечләр бармы? Кеше обижать итәргә тырышмадым мин бер вакытта да. Әйе. Һәр вакытта да аның сүзен тыңлап, искә алып, аның әйткән фикерләрен, ниләрен, каядыр аны яклаган вакытларыбыз булды, каядыр аңарга кисәтүләр ясаган вакытларыбыз булды. Яклаганны ничек кабул итсәләр, кисәтүләрне дә шулай ук кабул итәләр иде кайберләре. Без инде, әлбәттә, Салих Сәйдәшев белән эшләргә насыйп булган булса, Салих абыйга без кисәтү ясап тормаган булырбыз инде. Ул бик ни булыр иде, әдәпсезлек булыр иде дип уйлыйм мин. Безнең композиторлар ул Мансур Музафаровмы, Рөстәм Яхинмы, Заһид абый Хәбибуллинмы, Жиганов Нәҗип Газиз булсынмы, алар белән теләсә ничек сөйләшергә, теләсә ничек эшләргә ярамыйдыр ие. Алар эндәшмәсләр иде, әлбәттә. Менә Ильясов дорфа, Ильясов шулай, тегеләй дип әйтмәсләр иде. Но каядыр, где-то, ничектер Сиздерерләр иде алар үзләренең кем икәннәрен. Ну, аңа карап, без Аллага шөкер, алары яхшы белә идек, яхшы аралаша идек композиторларыбыз белән. Музыка белгечләребез ярдәмгә киләдер ие. Безнең менә бик талантлы, бик эшлекле музыка белгечебез Мәхмүт Нигъмәтҗанов бар иде бит инде. Әйе, әйе, мәрхүм. Менә аның белән Аралашкан вакытта, аның белән аралашкан вакытта кем белән нәрсә сөйләшкәнеңне белеп сөйләшергә кирәк иде. Шундый ул кеше иде. Әйе, шактый нык характерлы. Әйе, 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 әйе. Но ул кеше безнең редакциягә бик күп ярдәм итәдер иде. Тапшыруларыбызны кайвакытта мин аңа башта ук укытадыр идем. Чөнки аның фикере Уровень зур иде аның. Әйе. Ниләре. Озын сүзнең кыскасы шул инде, радиода эшләү бер яктан бик рәхәт, бик матур, бик күңелле иде. Икенче яктан бик җаваплы иде. Эшебез бик җаваплы иде. Рафаэль абый, менә худсовет бар иде бит инде, әйеме? Сез ул Бар иде. худсоветта булган кеше бит инде, әйеме? Әйе. Менә худсоветны аны кемдер сүгә, ул ди күп яхшы җырларны да чыгармады ди. Кемдер аны хәзер дә кирәк дип әйтә. Менә, менә худсовет кирәк идеме ул, хәзер кирәкме ул? Худсовет чорын искә төшерегез әле. Хәзер худсоветлар уже яшәмиләр. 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 Чөнки редакторлар, редакторлар, радио редакторлары, музыкальный алар, әдәбиләрме, алар үзләре андый мәсьәләне үзләре хәл итә аладыр иде инде. Чөнки менә мин 40-50 ел эшләгән кеше үз фикерем әйтергә тиеш бит инде. Үз фикерем әйтергә тиеш. Бу болай, бу тегеләй, алай булса, болай, болай булырга тиеш дип әйтелеп, кемгәдер ошыйдыр иде, кемгәдер ошамыйдыр иде. Бөтен кешегә дә ошап бетереп булмыйдыр иде. Һәм аңа без тырышмый да идек. Тырышмый идек. Кеше төрлечә үтәр эш йөртә бит инде. Ә безнең радио хезмәткәрләренең бер генә ниләре бар инде. Тугры булып, тиешле булып, яңа китергән җырларга бәя биреп, аларга беренче бәяне без бирә идек. Аннан язып худсоветларга бирә идек. Худсоветлар белән безнең фикерләр кайвакытта бик тәңгәл киләләр иде. Без моңа сөенә идек, шатлана идек. Чөнки менә шушындый вакытта дөрес юл алган булып чыгабыз инде без дөрес. Ә худсовет һәрвакытта намуслы булды дип әйтә аласызмы? Менә сез кулыгызны күкрәккә куеп, без һәрвакыт намуслы булдык, худсовет һәрвакыт намуслы булды дип әйтеп буламы? Худсовет төрле вакытта төрлечә буладыр ие. Менә беренче әсәрне тыңлаудан соң ук, худсоветка бирелгән беренче әсәрне тыңлаудан ук, худсовет әгъзалары үз фикерләрен әйтеп, бу әйберне юкка чыгарырга уйлыйлар иде. Уйлыйлар иде. Ә безнең редакторларның бурычы шул, һәрбер худсоветка бирелгән әсәрләрне якларга. Ни өчен без аны монда керттек, ни өчен без аны худсоветка бирәбез, ни өчен без менә нәрсә телибез без алардан. Шуларны аңлашкан вакытта, әлбәттә инде, әлбәттә инде мөнәсәбәтләр төрлечә буладыр ие. Мөнәсәбәтләр төрлечә буладыр ие. Менә ничә ел эшләү дәверемдә мин бер вакытта да өйгә канәгать булып кайтып китмәдем. Я алай, я болай, я тегеләй ниләр белән буладыр ие. Шуңа күрә, ну, кайбер кисәтүләргә түзәргә туры киләдер ие. Кисәтүләр җитәкчеләр тарафыннан буладыр ие. Кисәтүләр худсовет әгъзаларыннан торадыр ие. Худсоветлар инде алар, сәнгать советлары дип әйтәбез инде. Әйе, әйе. Анда инде әлбәттә төрлечә фикер йөртүләр буладыр ие, төрлечә анда безгә таләпләр белдерүләр буладыр ие. Ә шулай да, ә шулай да мин радиода эшләгән көннәремне, елларымны тормышымда иң уңышлы дәвер дип атар идем. Чөнки чөнки радиода эшләве бик рәхәт тә иде, шул ук вакытта бик җаваплы иде, бик җаваплы иде. Мәсәлән, менә композитор Рөстәм Яхин, современный, хәзерге заман композиторларының иң шундый, ничек дип әйтим инде, актуаль, иң үзенә үзе зур таләпләр куеп эшли торган композитор иде. Аның белән җырлар язарга тотынган кеше белән беррәттән сөйләшеп булмыйдыр. Рөстәм Яхин белән сөйләшәсең килә икән, аның дәрәҗәсенә менәргә кирәк иде. Аның дәрәҗәсенә менү җиңел түгел иде. Сез белән сөйләшеп утыра идегезме соң? Идек. Идек. Без аны сәнгать советына чакырадыр идек. Иң шундый уңышлы, иң кирәкле композитор иде бит инде ул. Ул бик теләп киләдер безгә радиога. Килү белән безгә ябышмыйдыр, менә син инде эшләмисең фәлән. Бик әдәпле, бик шундый ни генә, гаҗәеп. Ничек тәртипле дисәм, бик ни була инде ул. Яхин шикелле әдәпле кеше композиторлар арасында сирәгрәк очрыйдыр ие, сирәгрәк очрыйдыр ие. Рөстәм абый бик үзенчәлекле композитор, үзенчәлекле кеше инде ул. Эшен яратып эшлидер ие, халтур итмидер ул бер вакытта да. Итмидер ие. Нишләп син һаман Рөстәм Яхинны пропагандалыйсың дип шулай әйтүчеләр бар иде. Аның үзем дә усал булганмындыр инде, әдәпсез булганмындыр инде. Рөстәм абыйны ничек без менә монда кулланабыз музыкасын, сез дә шундый музыка гына языгыз, пожалуйста. Рөстәм абый шикелле музыка язырга тырышыгыз. Ул вакытта сезгә дә шул ук мөнәсәбәт, сезгә дә сездән дә шуны таләп дип әйткәчтен, синең белән сөйләшеп булмый дип чыгып китәләр. Әшәке булганмын инде, әйме. Ну, әшәке булганмын. Гадел булгансыздыр инде. Тагын кайсы композиторларны сагынып искә аласыз? Композиторларның, профессионал композиторларның дип әйтим инде, аларны искә алмыйча мөмкин түгел. Чөнки татар профессиональ музыкасының дөньяга килүе шул ук композиторлардан торадыр бит. Алар бит, әгәр дә безнең композиторлар, шагыйрьләр бергә кушылып, яңадан-яңа әсәрләр язмасалар, безнең татар музыкасы бер урында тапталып торган булыр иде. Ә безнең композиторлар хөрмәт иттеләр үзләрен дә, аларны тыңлаучы тыңлаучыларны да хөрмәт иттеләр. Һәм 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 тиешле урында тиешле җавабын да бирә белделәр. Кайсы гына композиторны менә мин алсам да, ну, әлбәттә, үзешчәннәрне монда көтмибез инде, үзешчәннәрне аларны бер ишектән чыгарасың, икенчедән керәләр алар. Мәктәпчәле китмәдегезме дип каршыладыр инде аларны. Ә нишләп андый үзешчәннәр арасында да бик үзешчәннәр арасында да бик моңлылары булгандыр бит инде. Алар Ә күп түгел иде. Күп түгел иде. Үзешчәннәрне әле шул кайберләрен кире борып җибәрәдер инде. Әле давай менә болайрак, менә болайрак, болайрак, болайрак дип инде шунда. Мин әйтә дим, мин сезне җыр язарга өйрәтмим. Ну, элементарный требованияләрне без сезгә әйтергә тиешбез инде. Менә шундыйрак таләпләребез бар инде дип. Шулай ни генә инде, теге деликатно гына инде, тәртипле генә сөйләшәдер идек, сөйләшәдер идек. Ә менә үзешчәннәр арасыннан кемне менә бик талантлы дип саныйсыз? Менә шу кемне үзешчәннәр арасыннан дигәннән. Кемне хөрмәт итә идегез? Хәзер мин инде аларны Алар онытылып та беттемени? Алар калмадымыни уже аларның җырлары сәнгатьтә, тарихта? Юк, бар, бар андый ниләр композиторлар дип әйтерлек инде. Композиторлар дип әйтерлек кешеләр бар. Үзешчәннәр арасында. Әйе. Менә кемнәрнең Алар Яхин да, Жиганов та, Хабибуллин да түгелләр инде. Һәрберсе үз урынында, и үз вакытлары белән үз ниләрендә эфирга биреләләр аларның әсәрләре. Әйтеп әйтергә булса, әйтергә мөмкин булса әсәрләре дип. Менә аларның үз вакытлары бар ие. Ну, аларның бармы соң һәм менә берәрсе тарихта калган, хәзер дә җырлана торганнар алар арасында? Ничек? Алар арасында хәзер дә җырлары җырлана торганнар бармы? Бар, әлбәттә, бар, бар. Үзешчәннәр арасында. Үзешчәннәр арасында бар, әлбәттә. Аларның инде бөтен гомерләрен шуңа багышланган үзешчән композиторлар бар иде. Кемнәр? Анда кемнәр инде? Мин даже куркам кемдер әйтергә дә. Куркам, чөнки мин, может быть, неправильно бәя бирә торганмындыр. Ну инде Рафаэль абый 50 ел радиода музыкаль тапшыруларда, музыкаль бүлектә эшләп, неправильный бәя бирә булмый инде ул. Сез бит 50 ел музыкальныйны кулыгызда тоткансыз. Ничек кенә булмасын, алар да кеше бит, алар да бит тырыша бит, аларга да ниндидер җылы сүз әйтергә кирәк бит дип килгән композиторларны, алар арасында бик осталары бар иде. Алар арасында бик усаллары бар иде. Аларны ничектер тынычландыру өчен, во всяком случае, менә сиңа паспорт, менә шушы концертны син тыңла, ул синең әсәрләрдән төзелгән концерт дип кулларына тоттырып җибәрәдер идем. Менә ул плюс, минем файдага плюс иде ул, чөнки теге һаман аларны акылга өйрәтеп, акыл сатып кына торып булмый бит инде. Аларга менә аларның бөтен көткән шатлыклары шул, редакция алар кулына әзер тапшыруның паспортын бүләк итә. Алар аны бик дөрес аңлап, ихтирам белән саубуллашып китәләр иде радионың музыкальный редакциясе белән. Хуҗаларга керү юк иде безнең өстән жалоба белән. Безнең бер ниебез бар иде, председатель, зампредседатель бар иде. Ул инде керәләр иде алар аңарга. Бездән чыккачтын аларга керәләр иде. Я булмаса киресенчә әйтәдер иде. Ул абый әйтәдер иде. Ну, нәрсә, берәр нәрсә ниттегезме? Давид иттегезме? Кереп редакциядән. Кем ничек әйткәндер инде, во всяком случае, безне ул абыйлар киткәннән соң чакырып сүгүче булмады. Алай әйтмәделәр. Төрле хәл булгандыр инде, төрле хәл булгандыр инде. Рафаэль абый, хәзер ул худсоветлар кирәк дип саныйсызмы? Менә хәзер булырга тиешме ул худсоветлар? Худсоветлар бар. Худсоветлар бар. Менә берничә ай худсоветлар булмыйча торды, чөнки күп композиторларыбыз чирләде почему-то. Аларны нитеп аякка бастырмыйча торып, урамнан композитор кертеп, алар белән эшләми тордык. Бераз ял кирәк иде. Композиторларга ял бирү дә кирәк иде. Худсоветлар булгалап торды. Ну, элеккеге шикелле регулярно дип әйтәсем килми, булмыйдыр алай. Но буладыр ие. Буладыр ие. Композиторлар безнең эштән канәгать булмасалар, менә лично минем эштән канәгать булмасалар, алар керәләр ие председательгә, радио, телевидение председателе. Бик ипле, әйбәт абый иде ул. Ул да пенсиядә инде хәзер, ничектер аларны җайлап, майлап чыгара торган булган инде ул. Ну, ишек төбенә җиткәчтен, әйтә сүзләрен әйтеп чыкканнар инде алар. Янасы Ильясов нахал, Ильясов тегеләй болай дигән сүзләрен әйткәннәре булган инде. Ансыз булмый да ул. Ансыз булмый. Әгәр алар шау бер килеп бер сүздән мине мактасалар, дөрес булмый ул. Дөрес булмый ул. Аллага шөкер, менә 50 елга якын эшләдем. Яратып эшләдем. Эшне яратып эшләсәң, башка мөнәсәбәт була. Ә җырчылар белән ничек эшләдегез? Җырчылар белән, Илһам абыйлар белән? Кем? Илһам абыйлар белән, Әлфия апалар белән, шундый җырчылар белән дә эшләгәнсездер бит, ну? Илһам абый да, Әлфия апа да радиога килеп язылмадылар бер вакытта да. Ә алар килеп йөрмәделәр. Мин гаҗәпләнә идем. Әлфия, нәрсә ярамый сиңа, нәрсә кирәк сиңа? Дип бытын чабып көлер иде. Илһам тоже яратмыйдыр иде. Ничектер радиога килеп язылуны ул дәрәҗәгә санамыйдыр иде. Илһам бит инде ул Илһам. Кая барса да Илһам. Монда килсә дә Илһам, тегендә барса да Илһам. Ну, яланмаганны. Ә болай без аны бәйрәмнәргә чакырадыр идек, Илһамны да, Әлфияне дә. Анан алар өйдә тормыйлар, бер вакытта да өйдә тотып булмый. Я алар анда, я алар монда, я Ташкентта, я кая, Уфада. Аларны тотып булмыйдыр. Ә менә зур җырчылардан кемнәр языла иде сездә? Кемнәр радиога бик еш килә иде? Безгә киләләр опера солистлары. Алар арасында халык шан җырлаучылары бар иде. Менә Зәлиха апа Хисмәтуллина безнең зур җырчы инде ул. Аның ниләренә каршы килеп булмый бер вакытта да. Венера Шәрипова бар иде бит инде, Азат Аббасовлар бар иде. Менә шушындый түшәмнән узган җырчыларыбыз радионы хөрмәт итеп, радиога киләләр иде, язылалар иде һәм худсоветта үтеп, без аларны эфирга биргәндә үзләренә шалтыратып әйтә идек, Азат абый, Венера ханым, менә сәгать фәлән вакытта, фәлән көнне сезнең язмаларыгызны бирәбез, вакытыгыз булса тыңлагыз. Эй, шатланып, сөенеп китәләр иде, бала чагалар шикелле. Бала чагалар шикелле. Радиода эшләү бик җайлы да, җайсыз да иде. Җайлы җырчылар син нәрсә телисең, шуңа омтылалар иде, шуңа омтылалар иде. Ә, төрлечә таләп куялар иде алар үзләре дә бит инде редакторларга. Радиода эшләү бер яктан караганда бик җиңел иде, бик рәхәт иде. Бер яктан караганда җаваплылык көчле иде. Ә менә яшь буын җырчыларны үзегез чакырып китереп, менә сез сез үстереп җибәргән җырчылар бармы? Сезнең ярдәм белән, сез поддержать иткән җырчылар? Без поддержать иткән җырчылар? Әйе, менә. Именно вот сез күрсәтеп җибәргәннән соң үсеп киткән анда. Татарстан радиосы бөтен җырчыларны да, әлбәттә, поддержать итеп бетерә алмыйдыр ие, бетерә алмыйдыр ие. Аның өчен мөмкинлек тә юк, аның өчен андый шәп җырлаучыларыбыз да бик күп түгел иде. Бик, бик күп түгел иде. Ничек кенә булмасын, ничек кенә булмасын, Татарстан радиосы Татарстанда бүген нинди җырчылар бар, нинди җырчылар, нәрсәләр җырлыйлар, шул турыда мәгълүмат һәрвакытта буладыр ие. Тапшыруларда моны аңлатадыр иек. Зөләйха апа менә опера җырчысы иде бит инде, народная артистка иде бит инде. Аның консерваториядә укыткан укучылары да Зөләйха апага ошатыбрак җырларга торалар иде. Ә таләп аңа да шулай ук буладыр ие. Шулай ук буладыр ие. Ишектән керүгә, радио ишегенә килеп керүгә, Беләм, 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 сезгә менә бу кирәкми, менә бу бер кирәкми. Зәйх апа, алай димәгез әле, ә бәлки кирәк булыр. Әгәр шәп иттереп җырлап куйсагыз, бәлки шунда тукталырбыз дип тә шомыртадыр идем инде шунда. Радионы бик яратып эшләдем мин, бик яратып эшләдем. Анда эшләгән кешеләр дә гаҗәпләнәләр иде инде. Шулар да җырларга өлгерәдер идем, шулар да Уфага килеп китәргә өлгерәдер идем. Уфага, Мәскәүгә барып кайтырга өлгерәдер идем. Алдан чабаталарыңны киенәсең дә инде. Алдан эшләп куясың, әйбәт ниләреңне, тапшыруларыңны. Җитәкчеләр каршы килмиләр. Мин яратып эшләдем, эшләдем. Соңгы тапкыр сәхнәгә кайчан чыктыгыз сез? Сәхнәгә җырларга чыкканыгыз? Әйе. Күптән түгел, китәр алдыннан гына. Бу бишенче елда киттегезме әле сез? А? Бишенче елда киттегез бит, әйеме? 2005 елда. Ике ел элек киттем. Икеме, өчме ел киттем. Чөнки, чөнки, чөнки Хезмәт авыр, хезмәт җаваплы. Шуңа күрә бөтен кешегә ошап бетереп булмый. Шуңа күрә вакыты җитте, бабай әйтәм, әйдә. Сез үзегез киттегез бит инде, үзегез теләп. А? Үзегез киттегез бит инде вакытын белеп, әйеме? Үзем киттем, үзем киттем. Әйтүчеләр булды, нишләп диванамыни син, нишләп тик торганда ташлап китәсең радионы. Син бит инде монда төпләнгән кеше дип әйтәләр иде. Яшьләргә урын кирәк дидер идем. Яшьләргә чират торып, яшьләр юк иде. Менә бабай китсен иде, без аның урынына утырыр идек дигән ниләр юк иде. Чөнки радиодагы хезмәт җаваплы хезмәт иде. Яшьләр кал, менә яшьләргә өйрәтеп калдырдыгызмы сез эшегезне? А? Яшьләргә өйрәтеп калдырдыгызмы, киңәшләр биреп? Нәрсә биреп? Киңәшләр биреп, эшегезне өйрәтеп калдырдыгызмы? Ә, әлбәттә, әлбәттә. Андый вакытта менә тапшыруларда актив катнашкан, үзешчән дип түгел инде, актив катнашкан композиторларны, җырчыларны. калдырырга тырышабыз идек бит инде. Алар үзләре дә бик сөенеп, бик тырышып, радионың авторитетына табынып эшлиләр иде. Менә бүген киттем радиодан, әйме? Мин шуннан соң анда кергәнем юк. Анда керсәң, буталып йөри, тыгылып йөри, өйрәтеп йөри, фәлән йөри, тегән йөри. Чтобы этого не было, мин анда кереп, чыннан да йөрмәдем. Өйрәтеп тә, нәрсә дә шунда. Алганда сөйләшә аласың бит инде. Бер җөмләдән кешенең нәрсә, ничек фикер йөрткәне билгеле була бит инде. Әгәр беренче җөмләдән үк сине гаҗәпләндереп шундый нигә эләгәсең икән, аны хуҗалар белән сөйләшеп, эндәшеп, зурлап рәхмәт әйтеп озатадыр идек. Зурлап рәхмәт әйтеп озатадыр идек. Безнең көн саен сәгать ярым, ике сәгать тапшыру буладыр ие, көн саен. Ә ял көннәрендә тагы да күбрәк буладыр ие. Радионың ние зур иде. Радиосы зур иде, тыңлыйлар иде, яхшы тыңлыйлар иде. Уфалар тыңлыйлар иде безне. Уфалар һәр вакытта да хуҗалары әйтә торган булган, нигә сез татарлардан бераз үрнәк алмыйсыз дип инде. Мин аларга әйтә идем, сез үзегезнең үрнәгегезне булдырырга тырышыгыз. Безне кабатлаудан мәгънә юк, дип әйтә идем мин аларга. Безне кабатласаң, бу әйбәт булуы мөмкин, монысы файдалы булырга мөмкин, монысы гел киресенчә булуы мөмкин дип. И, баба, ярый син бар әле безне. Рафаэль абый, радио архивында сезнең үзегезнең язмаларыгыз күпме, җырларыгыз? Юк. Бөтен ничек инде юк? Юк. Чөнки минем мин языласы урынга башка кеше килеп язылырга тиеш була бит. Мин кеше вакытын ала алмыйм. Әгәр дә шимбә, якшәмбе көннәрендә, мәсәлән, вакыт алам икән, хуҗалар белән сөйләшеп инде, хуҗалар белән сөйләшеп, чөнки звукорежиссерга отгул бирәсе бар, операторга отгул бирәсе бар. Ул көнне, значит, радиода эш бармый дигән сүз, отгулга киткән кешеләр урында булмагач, димәк, ул эш бармый дигән сүз. Шуңа күрә мин үпкәләмәдем бер вакытта да. Сез язылмадыгыз радиода. Ә? Радиода сезнең җырлар юк фондта да? Мин бер дә нитмәдем. Тырышмадым да үземне күрсәтергә. Ә нишләп? Миңа достаточно булды, мин менә концертларда, зур залларда җырларга мөмкинлегем бар иде минем. Әйе. Вот. Опера театрында гына да мин көн нигә айга бер-ике мәртәбә чыгып җырлый идем, Аллага шөкер. Концертларда. Концертларда. Анда народный артистлар Россия белән белән бергә басып, бергә җырлау минем өчен бик зур дәрәҗә иде ул. Бик зур дәрәҗә иде. Әнә Зөләйха Хисматуллина, Азат Аббасов, Фәхри Назырдинов, Венера Шәрипова, болар бит бар да инде безнең сәнгатьнең ниләре иде, түшәмнәре иде бит инде. Алардан узып әллә нәрсә эшләгән дә булмады, шулай ук калышмаска да тырышканмындыр инде. Сезнең репертуарыгыз зур идеме? Ну, ничек дип әйтим инде. Артты, аны гел үстереп тора идегезме, яңа җырлар өйрәнеп? Халык җырлары бит инде алар һәр Халык вакытта да ни бит инде алар. Бара үтә торган әйберләр бит инде. Ә композиторлар әсәрләрен бик сак кына мөрәҗәгать итәдер идем, чөнки анда башка мәсьәлә. Анда уже композиторларның бөтенесен әлбәттә җырлап бетереп булмыйдыр инде. Анда менә, ну, Рөстәм абыйны бик җырлар иең, аны җырлап булмый. Ник алай? Аның әсәрләре, аның җырлары башка композиторлардан профессионализм белән аерылып торадыр иде. Аңарга көч кирәк, аңарга фикер кирәк, аңарга шуңа күрә Татар композиторлары бөтенесе бер төрле язмыйлар иде бит. Һәрберсенең үзенең стиле бар иде, һәрберсенең үзенең менә сызымы бар иде. Шуңа күрә без композиторларның, татар композиторларының әсәрләренә бик сак кына мөрәҗәгать итә аладыр идек үзебез өчен. Ә композиторларның җырларын, әлбәттә, безнең җырчылар рәхәтләнеп башкаралар ие, рәхәтләнеп. Аннан соң Рөстәм Яхин үзе уйныйдыр ие җырчыларга, җырчыларга үзе уйныйдыр ие. Аның рояль артына утырып бер арпеджио ясавы җырчылар өчен дәрес булырга могли. Дәрес булырга могли. Шул кадәр Рөстәм абый белән безнең җырчылар язылырга яраталар ие. Ну, Рөстәм абый бик ялындырмый да иде инде дә, но әйдә дигән саен егылып төшмидер дә иде инде. Ну, үзенең дәрәҗәсен, үзенең ниен беләдер инде ул. Ну, Рөстәм абый җырчылар арасында иң, иң, иң шундый дәрәҗәле композитор иде. Аккомпаниатор да дәрәҗәле иде. Рөстәм абый күзен йомып, теләсә кайсы әсәрен үзенекен уйный беләдер ие, теләсә ни тональностьта уйный беләдер ие. Җырчыларга бит әле тональностьны да табарга кирәк. Ул әйбер тоже бик күптән сорала торган әйбер инде. Ну, радиода эшләдем күп, Аллага шөкер, но ничек дип әйтим инде? Эшләдем, Аллага шөкер, булгандыр, төрле вакыт булгандыр. Композиторлар канәгать булмаган вакытлар булгандыр. Андый вакытларда мин бик осторожно гына бу җырыгызны дөрес җырламаганнар икән, әйдә уйлашыйк әле, ни өчен дөрес җырламадылар икән дип уртага салып сөйләшәдер, як оказывается, шул ук композитор должен был пересмотреть до того, как нигә радиога тәкъдим иткәнче. Тональностен, тегесен, монсын, ниләрен тиешенчә җиткерергә тиеш булганын аңлап, кайвакытта кайбер әйберләрне яңадан язадыр идек радиода. Потому что худсовет безнең бик серьезный иде. Татарстан арасында худсовет бик серьезный иде. Аларның ниләре бик таләпләре. Озын сүзнең кыскасы, Татарстан радиосында эшләргә кызыклы иде. Рафаэль абый, ә менә кайсыр композиторлар Рафаэль, бу җырны син җырла дип сиңа сезгә җыр алып киләләр идеме үзләре? Менә моны син генә җырла әле дип. Юк, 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 андый хәл булмады. Һәм андый хәлгә мин юл куймый идем. Юл куймый идем. Мин татар композиторларының җырларга дип килмәдем радиога. Җырлатырга. Ләкин сез бит җырчы да. Ә? Ләкин бит сез җырчы да. Мин җырчы дип радиода штатта түгел бит. Радиода мин штатта түгел җырчы буларак. Мин редактор буларак штатта. Юк, ансы шулай, ләкин алар, композиторлар сезгә җырчы буларак менә Рафаэль җырла әле дип, аны, алар җырларын өйрәнеп сәхнәдә җырлыйдырыгыздыр ич инде. Ну, бар иде андый ниләр, очраклы хәлләр. Менә шул ук Рөстәм абый инде ничектер ул кешенең җырларын җырлавы да рәхәт иде, и аларның нәтиҗәсе әйбәт була торган иде. Рөстәм абый ул бит удивительный тыйнак, удивительный җыйнак кеше бит инде. Үзенең җырларын җырлаганда булды бу, булды бит бу дип туктыйдыр записьтан. Ул андый кешеләр сирәк инде, конечно, андый кешеләр сирәк. Ну, безнең композиторлар, композиторлар аз да түгел, күп тә түгел, в то же время ничектер инде тырыштылар. Рафаэль абый, сезнең тавышыгыз бармы әле? А? Тавышыгыз бармы әле? Бар. Сез әле җырлый аласызмы дип әйтүем, тавышыгыз нимәгәнме? Утырмадымы әле бөтенләй? Юк, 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 юк. Әле мин бу көннәрдә авырап йөрдем. Әү, әйе. Мин авырап йөрдем. Әле җырлау турында кайгыртканым юк. Ну, була, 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 була. Бераз гына распеваться итәсең дә инде, анда инде аннан соң җырлап карарга да мөмкин буладыр ие. Мин профессионал җырчыларга барып распеваться иткәнем булмады. Единственное, Зөләйха апа Хисмәтуллинага мин мөрәҗәгать иткәләдем, распеваться итәргә инде. Менә аның постановка голоса миңа как-то бик тулы киләдер, тәңгәл киләдер. Зөләйха апаның җырлаган интонацияләре, тавыш алымнары, алар мине ничектер канәгатьләндерәләр иде. Зөләйха апа. Ирләрдән Илһамныкы туры киләдер, но мин Илһам булып җырлыйсым килмәде бер вакытта да. Илһам үзе җырласын. Үзе молодец дип төрле хәлләр буладыр, иә. Ну, сезнең үз тавышыгыз, үзегезнеке инде. Әйе. Үз тавышыгыз бар. Радиода, радиода эшләү бер яктан караганда, әлбәттә, җаваплы инде, әлбәттә, бер яктан караганда инде үзеңне күрсәтергә дә мөмкинлегең бар инде анда. Әйе. Аннары инде, мәсәлән, мин үзем белән шөгыльләнмәдем радиода. Шөгыльләнмәдем. Менә, Рафаэль абый, бу бераз үкенеч түгелме? Сез бит зур җырчы, тагын да зур, ну сез болай да, әлбәттә, зур җырчы, ләкин сез тагын да зуррак була ала идегездер радиода, сез менә үзегез белән шөгыльләнмәгәнсез, действительно. Бу комачауламадымы сезгә менә җырчы карьерасын үстерергә? Мин аңа бик омтылмадым. Ни өчен? Омтылмадым, чөнки үзе җырлый, үзе фәлән, безне җырлатмый дигәннәре дә бар бит аларның. Булса соң? Җырчыларның. Ә булса соң? Ул бит нитә, ул кәефне боза ул. Кәефне боза торганы. Аннан бит аларга юл, безнең хуҗаларга ачык иде юл. Менә керәсең, керәләр безнең председательгә. Полный характеристика бирәләр черно-белым. Шуннан нәрсә булган? Бирсәләр шуннан, шуннан нәрсә булган? Иногда чакырадыр е хуҗа безне. Нәрсә син анда? Ниләр кыласың? Нинди эшләр эшлисең? Дип миннән сорый дирек, авызы ерык буладыр ул вакытта. То есть серьезный разговорга урын калмыйдыр ие. Радиода бит инде ничә ел эшләп, төрлесен күрергә туры килде, ишетергә туры килде. Әмма ләкин, әмма ләкин бер вакытта да мин менә болай җырлыйм, сез менә болай итегез дигән фикер булмады. Җырларны җырчыга өйрәтмәдем мин бер вакытта да. Җырчыларны консерватория студентларын, укытучыларыгыз өйрәтсен. Ну, менә монда фәләкәй генә дисәң, борып куйсаң була инде, имеш. Имеш. Радиода эшләү миңа бик кызык булды, бик ошады миңа ул радиодагы эш. Ә хәзер сез тыңлыйсызмы радионы? Хәзерге хәзерге радиоларны тыңлыйсызмы? Тыңлаштыргалыйм. Ничек, нинди фикер сезнең хәзерге җырчы, хәзерге Мин алар әйтер идем, менә шул без эшләгән позицияләрне, без эшләгән һәм традицияләрне ничектер алып барырга тырышалар инде. Аның өчен бит материал кирәк. Материалга фикерегез ничек? Әйе, материал бит инде ул менә радиода эшләгән вакытыңда тегене карыйсың инде, моны карыйсың инде, тыңлыйсың инде, нитәсең инде. Ул вакытта әле мөмкин буладыр аларны белән чагыштырып торып, җырларга, я булмаса кушылып, алар кебек җырларга тырышу бар иде. Бар иде. Әмма ләкин, әмма ләкин радиода теләсә ничек җырлау бармыйдыр ие. Җыр, җырлыйсың икән, җырла инде син. Ә менә бүгенге җырчыларны тыңлыйсызмы соң? Бүген нинди нинди көйләр яңгырый? Бармы бүгенге матур җырлар? Сирәк алар, сирәк. Композиторларыбыз да бит күбесе китеп барды инде хәзер. Китеп барды. Понимаете? Анда аларны алыштырырлык җырчыларыбыз әлегә юк. Бу ник шулай? Консерваториядә укыйлар, конечно, безнең җырчылар. Укыйлар, укыйлар. Консерваториядә анда әйбәт кенә укытучылар да бар. Алар да юк инде, әлбәттә, кызганычка каршы. Но нишләтәсең инде? Ә ник юк соң алар бүгенге җырчылар, бүген дә композиторлар, композиция бүлеге бүген дә бар бит инде консерваториядә. Вафат, вафат. Яшьләр, яңалар. Яңаларны үстерергә кирәк. Ә яңа җырчы 5-10 елсыз әле авызын ачып йөри ала торган җырчылар сирәк булалар. Алар үсмәде, үсми калдылармы алар? Үсмәделәрме? Нигә? Я теләмәгәннәрдер үзләре, я укытучылар теләмәгәндер. Монда ике ни бар бит. Ничек дип әйтим инде бу? Аннан соң консерватория студентларын, консерватория укытучылары бик сайлап кына, бик таләпчәнлек күрсәтеп кенә алалар иде бит инде. Аннан соң әле Жиганов тыңлыйдыр ие. Әле Жигановтан соң кайберләре домой уходят ни с чем. Безнең Жиганов бик строгий булды ул. Төрле хәлләр булды, төрле хәлләр булды. Хәзер кемнәр белән аралашасыз, Рафаэль абый? Кемнәр белән сөйләшәсез? Казандамы? Әйе, Казанда. Ниндидер Җырчылар имеется в виду? Әйе, инде җырчылар, сезнең круг шушы бит инде барыбер. Әйе. Аларны үзем чакырып китергәнем юк. Үзләре киләләр. Хәзерме? Әйе, хәзер. Өегезгәме? Ә? Өегезгә. Кая киләләр? Өегезгәме? Радио килделәр дип әйтәсем Әйе, килде. әйе, Килделәр дип әйе, әйтәсем. Юк инде, юк, юк. Хәзер урамда очрашсалар да вакыт бетте дип кенә оста гына шуадыр идем мин. Шуам хәзер. Ник алай? Ну, какой толк? Какой толк? Алар бит барыбер мин әйткән кебек җырламыйлар. Мин теләгән кебек җырламыйлар. Мин торган әйберләрне җырламыйлар. Алар белән нәрсә турында сөйләшәсең инде? Хәзер сөйләшә торган кешеләр юк, әйеме? Сөйләшә торган кешеләр калмады, әйеме? Ул кадәрсе дә дөрес. Ул кадәрсе дә дөрес. Потому что, потому что, потому что җырчылар алар үзләре бик ни бит. Критика итәргә яраталар. Әйе. Үзләреннән сорыйсың. Җырчылар белән берсе белән дә спорлашканым булмады. Чөнки спорттан мәгънә юк иде. Мәгънә юк. Әгәр дә акыл өйрәтә дип уйласалар инде, тоже дөрес уйламыйлар. Мин аларга берсенә дә акыл өйрәткәнем булмады. Бәлки кирәк тә булгандыр бераз. Бәлки, ну табигать сине шулай яраткан икән инде. Табигать биргәнне файдалана белергә кирәк. Дип уйлыйдыр идем дә, беркемгә дә акыл сатмадым мин. Илһам да беркемне дә өйрәтергә тотынмады. Ул да яратмыйдыр өйрәтергә. Консерватория бетергән җырчыларыбыз да инде төрлесе бар иде, төрлесе бар иде. Ә Илһам абый белән аралаштыгызмы сез? Ә? Илһам абый белән аралашып яшәдегезме? Аралашабыз. Аралаша идегезме? А как же, мин же официальный кеше. Мин бит Илһам белән сөйләшергә тиеш түгел дигән миңа ни Әйе, әйе. биргән кеше юк. Юк, юк, болай дусларча дип әйтүем, җырчы белән җырчы кебек. Ну, Илһамның аның бер гадәте бар, үзеннән башка җырчыларны җырчы дип санамый. Әйе. Аңа ничек үпкәлисең инде? Он по-своему прав. Үзенчә ул хаклы. Шулай булгач, син нигә аның башын әйләндереп, доказать итеп, ну, бер концертларда җырлаганыбыз бар бергә. Менә Уфада килеп җырлаганыбыз булды, Мәскәүгә барып җырлаганыбыз булды. Шул ук концертта Илһам да җырлый, мин дә җырлыйм. Илһам бик төрле характерлы кеше ул. Ул сине шул ук вакытта йолкып атарга мөмкин, ул сине шул кадәр зурлап, күтәреп, рәхмәт әйтеп, сүзен тәмамларга мөмкин. Ә шагыйрьләр белән аралаша идегезме? Әлбәттә. Кемнәр белән аралаштыгыз? Минме? Әйе, шагыйрьләр белән. Нигездә, нигездә шагыйрьләр композиторлар белән үзләре сайлап алып аралашалар иде бит инде. Әйе. Алар инде ничек дип әйтим, ну, булсынга, ярасынга ниттеләр бит инде, булыштылар бит инде. Шакиров белән теләсә кем аралаша алмады, чөнки барысын да бер рәттән куеп, аларга аларны җырларга да өйрәтмәде ул, аларга дәресләр дә бирмәде ул. Авызын ачу белән Шакиров монардан буламы, юкмы икәнен шундук билгелидер иде. Җырчылар шуны аңлыйлар иде. Һәм Илһамга җырларга өйрәтегез әле фәлән дигән дип баручылар юк иде. Юк иде. Илһам бит ул бик шундый ни тәҗрибәле шәхес иде. Илһам, илһам икән инде ул. Менә хәзер илһам юк. Илһам юк. Юксынабыз. Аның җырлыйсы көннәре билгеләнгән иде бит инде еллар буена. Әйтеп бирәбез, кызганычка каршы, Илһам бүген арабызда юк инде. Ә аны алыштырырлар бармы? Яз, юк. Аның бүген сезгә, сезгә язмаларын гына тәкъдим итәбез дип әйтеп бирәбез инде. Ну, ничә дидең? Пока аны алыштырырлык кеше күренми. Күренми. Андый җырчылар меңгә берәү генә була торгандыр. Ә ул менә Рәшит Вагаповлар, кемнәр үлгәннән соң инде ул бер үзе килеп чыкты. Менә якты кояш кебек килде дә чыкты. Яулап алды бөтен татар дөньясын. Пока андый кешеләр күренми. Ә сез яшь җырчыларны беләсезме соң? А? Яшь җырчыларны беләсезме? Фамилияләп беләсезме яшь җырчыларны? Әлбәттә бирәбез. Беләсезме? Үзегез танышмы сез бүгенге җырчылар белән? Әлбәттә, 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 әлбәттә. Кемнәр белән? Только аларны син беләм дип инде тегеләй дип, болай дип бик теге Аларга ярдәм кирәк ул җырчыларга. Хәзер җырчыларга ярдәм кирәк. Укытучылары менә күбесе илһам булып йөрлидер иде, күбесе илһамдан өйрәнеп йөрлидер иде. Әлфиядән өйрәнеп җырлыйлар иде бит инде. Хәзер алар икесе дә юк. Җырчыларыбыз менә ике ут арасында торып торалар әле. Мин уйлыйм, безнең яшьләр сәләтле яшьләр бар Казанда. Алар бигрәк тә авыл җиреннән киләләр Казанга җырларга. Анда авыл мәктәбе бөтенләй башка мәктәп ул. Җырчылар өчен. Казанда, Казанда тормыш гөрли, конечно. Сәнгать дигән тормыш кайный, конечно, но элеккеге уровень пока юк.